Xayrlı gün dostlar. Bugün düşenbe, әдемәк яңалыкларның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итер вакыт бу. Гүзәл, син үзең изоляциядә ниләр белән шөгыльләнәсең соң? Роберт, сериал карыйм, йога белән шөгыльләнәм, хыялда. Илһам Шакировның барча җырларында тыңлап чыктым, 10 тапкыр. Мәктәп елларыннан калган бөтен контур карталарында ниһаять буяп бетердем. Роберт, ә син ни эшлисең? Мин исә тәрәзәләрне юдым, балалар белән урманга чыгып керәм, ашарга пешерәм, кышкы киемнәрне дә юып белдем. Гүзәл, синең изоляцияң ничектер рәхәтрәк үтәме инде шунда? Татарстанның төп 7 яңалыгын карыйсыз сез. Менә шул яңалыкларны сөйләйг әле. Дүшәмбе Татарстан хөкүмәте тоталь изоляция режимын гамәлгә кертте. Иләреннән фәкать эшчәнлеген дәвам иттерүче оешма хезмәткәрләре генә чыга ала. Чөнки анда оешмалар гына хезмәткәрләренә шәһәр буенча йөрергә рөхсәт итүче белешмәләр бирергә хокуклы. Шулай башка кешеләр эшендә билгеле бер тәртипләр кертелде. Россиянең Уралнефть маркасы бәясе мичкә төбен тишеп, узган гасырдагы күрсәткечкә кадәр кимеде. Кара алтын өчен $16 күрсәткече ерак 1999 елда гына иде. Окей, бумер дип әйтер вакыт җитте. Сишәмбедә Дәүләт Думасы тиз генә 3нче укылышта гына булса да изоляцияләнү режимын бозучыларга кабат җәзаларны катгыйландырды. Физик затларга 40 мең сумга кадәр штраф билгеләнде. Шул ук вакытта канун чыгаручылар фейк таратучыларны да катгыйрак җәзаларга карар кылды. Бу эш өчен 5 елга кадәр төрмә яный хәзер. Әмма иң зур зыянны өйләнешергә теләүчеләр күрде ахыры. Премьер Мишустин язылышуларны тыйды. Хәзер гашыйк парларга паспортларына тиешле мөхер сугу өчен коронавирус белән бәйле вазгыятның яхшыруын гына көтәргә кала. Дөрес, кабат уйлап карарга да вакыт бар. Чәршәмбедә өйдән чыгарга мөмкинлек бирүче чараны атадылар. Министрлар кабинеты эш бирүчеләр өчен белешмә формасын раслады. Шуның белән бергә СМС буенча пропусклар бирүче сервер системасы да эшли башлады. Эчке эшләр министрлыгы һәм Росгвардия хезмәткәрләре изоляцияләнү режимын бозучыларны ачыклау өчен рейдлар үткәрә башлады. Дөрес, артыгын да кыландырып куйды кайберәүләр. Кайбер җирле җитәкчеләр торак пунктларга керүче юлларны хәтта бетон блоклар белән дә ябып куйды. Дәүләт Думасы өчен эш атнасы булды бу. Көндә ниндидер яңа законнар, төзәтмәләр кабул ителеп торды. Чәршәмбедә шулай ук физик һәм юридик затлар өчен салым каникулларын турындагы канунны да гамәлгә кертеләр. Каникуллар дигәндә түләүләрне кичектерү, пенялар өстәү һәм бурычны вакытыннан алдан түләп бетерүне таләп итүләргә тыю кертелә дигән сүз. Пәнҗешәмбедә Путин кабат халыкка мөрәҗәгать итте һәм кабат трансляция вакыт буенча тоткарланды. Путинның төп тезислары исә мондыйрак иде. Эпидемия белән көрәшүчеләрнең барысына да рәхмәт, аның иң югары ноктасы әлегә узылмаган. Эшләми торган атна эшләми торган айга әверелә, регионнарның вәкаләтләре арттырыла. Тагын шул рәвешле Россия алдан күреп эш итәргә теләде. Тагын Владимир Владимирович тотрыклы икътисад максатларын тормышка ашыруда нигез дип белдерде. Президент белән бәхәсләшү авыр әлбәттә. Дүшәмбедән башлап нефть кыйммәтләнә башлады. Президент чыгышы вакытында кара алтын бәясен $4 кадәр арттырды. Көчле икътисад түгелме инде бу? Кеше һәм урта бизнес кына апрель ахырына кадәр эшсез калды. Моннан алдагы атнадагы кебек үк Путин чыгышыннан соң хөкүмәт йортында матбугат конференциясе узды. Җомгада вице-премьер Фазлеева, юстиция министры Заһидуллин һәм Роспотребнадзор башлыгы Петашина Татарстан Республикасында коронавирус белән бәйле хәлләр турында сөйләде. Ә соңыннан сорауларга җавап бирделәр. Менә шул сораулар, җаваплар сессиясе барышында шунда булганнарда трансляция тамашачылары да Минихановның балалар бакчасы өчен абонент түләвен эшләми торган вакыт өчен гамәлдән чыгаруы турында Instagramнан белде. Лейла Фазлыева билгеләвенчә, бизнеска ярдәм итү буенча чаралар әзерләнә. Карантин вакытында алар эшенә бернинди йомшаклыклар да булмаячак. Ә менә авыручылар белән бәйле хәл яхшырган очракта карантинны апрель ахырына кадәр сузмаска да вәгъдә итәләр. Моны Путин әйткәнчә регионнарның вәкаләтләрен арттырып хәл итеп булачак имеш. Инде эшчәнлекләрен дәвам иттерүче оешмаларда барлык җыелышлар, конференцияләр һәм күзгә-күз очрашулар тыелды. Патяшина изоляцияләнүнең төп сәбәбен әйтте. Әгәр кешедә авыруның клиник билгеләре күренә икән, ул чирне кимендә 3 кешегә йоктыра ала. Билгеләре булмаган кешедән чир 1 кешегә күчә ала. Изоляцияләнү вакытын узайту барча планлаштырылган вакыйгаларга да йогынты ясамый калмады. Әлегә кадәр бу елның премиясе язмышы билгесез кала. Тукай премиясе ияләрен 26 апрель Бөек Татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көнендә игълан итәргә тиешләр иде.
Дөрес, премия ияләрен игълан итүгә берни дә кымыш уламыз. Әмма аны тапшыру тантанасы билгесез вакытка кадәр күчерелергә мөмкин. 19 мартта номинантлар исемнәре игълан ителде. Быел алар 15 кеше. Россия күләм изоляцияләнү вакыты кайбер проблемаларны да ачты. Шуларның берсе газ җиһазларының искергән булуы һәм аларны кулланудагы ваемсызлык. Мартның соңгы атнасында Магнитогорскидагы йортта шартлау булды. 3 кеше зыян күрде, берничә кеше әле дә дәваханәдә кала. Шимбәдә газ Мәскәү янындагы Орехово-Зуевода шартлый. Кимендә 10 кеше зыян күрә. Һәлак булучылар да бар. Газ җиһазларына тикшерүне вакытында үткәрегез. Булыр әле дип уйламагыз. Дуслар, чыгарылышыбызның ахырында сезгә атнаның төп видеосын карап үтәргә тәкъдим итәбез. Бигрәк матур ябалак шулай бит. Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карадыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр